Мы мясо поджарили с луком. Сейчас морковь. А потом будем ложить вот рис. Питрәшле Абделбарно Алимбаев ел сайын ифтар өчен үзбәк плавын әзерли. Узган елда барысында да җитмәгән. Шунлыктан быел эш Казанда пешерергә уйлаганнар. Төп ризык әзерләгәндә хатын-кызлар махсус бинада табын коралар. Барысы да ураза тота. Тик ризыклар терелеге аларны кызыктырмый. Да вот мы сегодня целый день были в заботах таких, и перед нами вот эта вот еда, изобилие, да, но нисколько не хочется есть. Нет, нет. Ифтар дигән сүз инде менә көнен ашарга ярамаганны, көндез ашарга эчәргә ярамаганны, инде хәзер менә кичкә акшам намазы кыру белән, кояш баюы белән монда иншалла кирип ашыйбыз инде. Менә бу безнең бүгенге ифтарыбыз. Күмәкләшеп җыелган мәчеткә йөрүчеләр һәм дә администрация эшләүчеләр менә кем ишетте ифтар була икән дип бүген бездә Питрәштә акчалата китерделәр, ризыклата китерделәр, Аллага шөкер. Ифтарда район башлыгы Илхам Кашапов, Диния нәзарәте вәкиле Нияз хәзрәт Сабиров катнашты. Татарстан мөфти урынбасары Мансур хәзрәт Җәләлетдинов Рамазан айы белән тәбрикләде һәм вәгазьләр сөйләде. Кояш баткач, ахшам намазы кылынды. Мәҗлес авыз ачу белән тәмамланды. Барлыгы ифтарда 350 дән артык кеше катнашты.